Әлеге кадрлар төнле Мөслим урамнарында төшерелгән. Күргәнлеге егетләрнең барысы да иминлек таләпләрен үтәми. Ике авыл арасында да шулай йөрүчеләр аз түгел. Узган атнада мотоцикл иярләгән 16 яшьлек яшүсмер һәлак булды. Республикада механик транспорт белән идарә итүче балалар катнашында 7 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Җәй башыннан 3 бала һәлак булган, 4 бала җитди имгәнүләр алган. Бурычлар тора, авыл җирлекләре алдында, мәгариф өлкәсендә кешедә нинди мотоцикллар бар икәнен, аларның маркаларын белергә тиеш, алар белән бергәләп, аларның әти-әниләр белән бергә эшләргә тиеш. Әлбәттә, шулай бергә эшләгәндә генә ниндидер нәтиҗә булыр, һәм инде без шушы нәтиҗәне үтәр өчен бөтен райондагы, бөтен әти-әниләр белән, халык белән бергәләп эшләргә тиешбез. Иминлекне тәэмин итү максатында район прокуроры чараларны көчәйтергә чакырды. Нәрсә генә дисәк тә, мотоцикл мопедны балага әти-әни алып бирә. Шуңа әти-әниләр белән сөйләшергә кирәк. Бу балалар юлларда бик куркыныч йөриләр. Светофорларда маллар тутап тормыйлар, ничек кирәк шулай чабалар. Бу мотоцикллар белән общественный пользование юлында йөрергә ярамый. Буларга әгәр дә без тотабыз икән, бу вакытта без аларга 5 миллион 15 меңгә хәтта әниләренә штраф салабыз. Машаларын штраф сәянка җибәрәбез. Штраф сәянкалар мотоциклның торуы 1000 сумнан артыграк. Балаларына буенча канун сатып алып биргәнче, әтәйләр әзрәк уйласыннар иде. Әгәр дә без аларны шакыртып китсәк, үзләренә 535 меңчә беркетмәтәләр һәм комиссия карала. Район күләм ата-аналар җыелышында да сүз балаларның иминлеген тәэмин итү турында барды. Аны мәгариф идарәчесе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина үткәрде. Җыелышта башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова, Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Альберт Шакиров та катнашты. Бер баланы югалттык. Былтыр берәү, быел берәү, алдагы елны бер бала төрле тән җәрәхәтләре алды. Елда шушы әйбер кабатлана һәм инде йокы сәгате кергәч укучыларыбызның мотоциклларны кычкыртып йөрүләре, ниндидер әдәпсезлек күрсәтүләре очраклары борчыйбызны. Әти-әниләр белән бергә аңлашып, кулга-кул тотынышып эшләгән очракта минем нәтиҗәсе булыр дип әйтәсем килә. Балаларның иминлеге өчен өлкәннәр җавап бирә. Яшүсмерләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәтүдә безнең бурыч. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.